Ишетүләрен телиләр Карабельный урамындагы 25-26 йортларында яшәүчеләр подъездда капиталь ремонт ясауларын сорыйлар. 44-нче балалар бакчасында сирена тавышы яңгырый. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә янгын куркынычсызлыгы буенча өйрәнүләр узды. Физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен бәйрәм югары чаллы интернат мәктәбенә яш йолдызчыклар килә. Интер каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Альбин Вәлиева. Исәнсез. Түшәмнән акшар койыла, диварлардагы буяулар кубып төшкән, ишекләр селкенеп кенә тора. Карабельный урамындагы 25-26 йортларында яшәүчеләр подъезд эчендә капиталь ремонт ясауларын телиләр. Дөрес, узган ел бинаның тышын бераз рәткә китергәннәр, ә эше шулай ук килеш калган. Тулай торак яшәүчеләре белән безнең төшерү төркеме аралашып кайтты. Безнең бабай белән икебезгә 83 ел стажыбыз бар. Без икебез дә ветеран труда. Ветеран трудалар шушындый тормышта яшәргә тиеш малар. Сөйләгәндә Рәшидә Галәмиева күз яшьләрен тыя алмый. Хезмәт ветераны тулай торакта яшәргә мәҗбүр. Кухня, бәдрәф, юыну бүлмәсе бөтен кеше өчен берәү. Шуңа да коридорга йөр чыгарга туры килә. Йорт кулланышка тапшырылганнан бирле подъезд эченә ремонт ясалганы булмаган. Урамнарга ясадылар ремонт. Эчке ремонт юк безнең. Ремонт ясасыннар эчке. Без акча күп түлибез, малосемекларга бик күп түләнә, 5000-дән артык менә хәзерге вакытта түлиләр кешеләр. Монда күбесенчә пенсионерлар яши. Ремонт көтәбез. Кайда гына язмадык, бер нинди дә ни юк безгә. Була, була, һәр вакытта була. Капиталь ремонтка күп түлибез акча. Акча түләнсә дә, кая карама буяулары купкан диварлар. Рәшидә Пасиловича сауыт юганда өстенә штукатур куелып төшә язган. Шак кына калган ремонт ясауларын сорап йортта яшәүчеләр кая гына мөрәҗәгать итмәгән. Башта күршеләрегез бурычларын капласын дигәннәр. Я аларны чыгарыргамы, я түләтергәме? Аларга килеп караучы да юк хәзер. Ә безнең берәр этажда бер 10 мең, 20 мең стаж булса, безнең старшы подумны куалар. Бар подпись, җи бар подпись дидек. Ә ул 500 меңлекләр подписьта юк бер нәрсә дә юк. Менә минем күршем 84-нче квартира. 500 меңгә якын аларның квартплатасы. Рәсми мәгълүматлар буенча йортта яшәүчеләрнең коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 3 миллион сумга җиткән. Шулай да бинаның түбәсен яңартканнар, канализация трубаларын да алыштырганнар. Косметик ремонтка килгәндә ул 2022 елга планлаштырылган. Гөлия Нигматуллина, Вера Муратова, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Бүген 44-нче балалар бакчасында сирена тавышы яңгырый. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесендә янгын куркынычсызлыгы буенча укулар үтә. Бинадан чыгып китү өчен 5 минут вакыт бирелә. Коткаручылар килүенә балалар, педагоглар инде урамда була. Аларның әзерлеген белгечләр бишле билгесенә бәйли. Әйтергә кирәк, янгын куркынычсызлыгы буенча укулар барлык мәгариф учреждениеләрендә дә үтәчәк. Ул яңа ел алдыннан оештырыла. Ни керен юл булмый, ни башка эшкә тотынам дийме, ә акчасын кайырып алалар ди тыба авылында яшәүчеләр. Алар сөйләүенчә, тамчылап килгән су өчен аена 400 сум түлиләр. Җәй көне күбрәк тә. Гәрчә үткәргеч торбада басым ел әйләнәсе түбән. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Кам көн ашабыз. Безнең бөтен суның килү мөмкинлеге менә шушының хәтле менә. Менә кешкә-кешкә килә инде шул. Әле бу көндә бу әйбәт килә дигән сүз. Әле бу силәккә хәтле җитә. Була шундый көннәр, без силәккә хәтле суыбыз җитми. Ел әйләнәсе менә шулай дип зарлана тыба авылында яшәүче. Басым түбән булганга, түбән очтагыларга су килеп җитә алмый. Хәер, башка елларны җәй көне генә шулай булса, быел кышын да су аз килә башлаган. Мен енді управляющий компанияға главный инженерін ашқалтыратқан едім. Оның жауабым бұйырақ болды. Біз қыш күні апрессовка өткере алмаймыз, чөнки алай-бұлай бола қалса, йұртларда суыны басырға мүмкін деп әйтейінді олаймы. Но бет ол апрессовканы бет ясырға болайды. Күз күні қышқа кірі жолынан бет шәхәр қожалығында бүтін апрессовка ясайлар. Хәр айынды бізге шот келіп тұра. Хәтті не үшін, бақшаларға су сипкен үшін жәйкені келі.
Без аны күргәндә юк ул суны. Ул акчасын түләвен түлибез. Ал кешесе ул каршы килә алмый, бер кем белән судицита бирүсе килми аның. Үзәк торбадан су килмәгәч, авыл халкының күбесе куе казыткан, түләүләр исә өстәлеп кенә тора, аена 400 сум. Җәй көне исә бакча эчендә алалар. Әлеге проблема белән түбән очта яшәүчеләр интегә икән. Диаметры 58 миллиметрлы үзәк торбаның бөтен урамнарны да су белән тәэмин итәргә көче җитми. Башка сәбәпләр дә бар. Башына чистартырга кирәк, әйбәтләп. Елда чистартып тора, хәзерге елларда чистартмыйлар. Башына караучы, караучы кыйлган. Мана бер мәртәбә генә чистартлар, и то не до конца чистартмадылар. Башына башына пишрак су, шуның давлениесе дә юк. Су башнясы хезмәткәрләре исә курылманы елда чистартабыз диләр. Авылны су белән тәэмин итү өчен Жилком сервис идарәче компаниясе җаваплы. Җитәкчелеге хәбәр иткәнчә, мәсьәләне хәл итәр өчен сәбәбен ачыкларга кирәк. У кого эта проблема, будем поддерживать с ними связи и определим все-таки, когда и по какой причине пропадает давление или не хватает им объема нужной воды. А потому что здесь мы можем уровень высоты башни поднять, это на вопрос, да, или то, что мы говорили, переложить трубу большего диаметра, второй вопрос. Ну, то есть от проблемы и зависит решение, пути этого решения. Белгечләр зурларны кәгазьгә теркәде. Шушы көннәрдә алар урынга чыгып, тикшерү үткәрергә вәгъдә бирделәр. Көнне һәм сәгате билгеләнгәч, иҗат төркемендә чакырырбыз, диделәр. Гөлия Нигматуллина, Алмаз Кашаев, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Әгәр сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179377. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Бер сәхнәдә җырчы алсу белән чыгыш ясаган ярчалы йолдызчыгы түбән кам балаларын сөендергә була. Азалия Яфесова югары чалы олы интернат мәктәбе укучылары өчен концерт куя. Хәйрия чарасында федераль каналда барган «Ты супер» топшуында катнашкан Данил Новиков та катнаша. Чыгышларны сезгә дә карга тәгъзим итәбез. Югары Чаллы авылы интернат мәктәбе сәхнәсендә халыкара Россия һәм республика күләмендәге фестивальләр лауреаты чыгыш ясый. 14 яшьлек Азали үзе күрми, өстәвенә табиблар аңа балалар церебраль параличы диагнозы куя. Кызчык 3 яшеннән җырлый, клипларда төшә, Алсу белән дуэтта башкарган. Җырсыз яши алмыйм. Үземнең тормышымда җыр булмаса, мин аны үземә күз алдыма да китерә алмас идем. Хәйрия концертында Данила Новиков та чыгыш ясый, Ирбала федераль каналда барган «Ты супер» тапшыруында катнашкан. Әлеге йолдызчыклар интернат мәктәбенең даими кунаклары икән. Алар инде безнең беренче ел гына түгел, бик күп еллар безнең кунакларыбыз булып киләләр. Аларны без бик күптәннән беләбез, аларны без бәләкәйдән бирле үстердек. Менә бүген инде алар шын дәверендә, бүген инде алар шыннан да зур артистлар сыман выступать иттеләр. Чыгыш ясыйлар. Концерт бер тында үтә. Хәйрия чарасы инвалидлар декад соңы айыннан оештырыла. Азалияның Белый трость фестивалендәге чыгышын 7 гыйнвар көнне федераль каналда күреп булачак. Гөлия Нигматуллина, Евгений Лузаев, НТР яңалыклары. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз, безнең тапшыру иртәнге сәгать 6-да кабатланып күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Туган як төркемендә дә урнаштырылып бара. Яңалыклардан соң көн темасы тапшыруның рус телендәге чыгарылышын карарга тәкъдим итәбез. Бүгенге менә шулар, мин Альбина Вәлиева, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Исән, имин булыгыз. 17 декабрьдә Түбән Камда болытлы көн, кар яу көтелә. Көндез температура 6, төндә 5 градус салкын булачак. Алдагы көннәрдә бераз суытачак, термометр баганалары 16 градуска кадәр төшәчәк дип җиткерә синоптиклар.